Исәмісі эфирда Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы бүген Россия Дәүләт Думасының 8-нче чакырылышына депутатлар сайлауның 3-нче соңгы көне без туры эфирда аның барышын яктыртуна дәвам итәбез. Bir сәгатьлек кенә республика халкының ничек тавыш бирүе буенча да яңа саннар инде билгеле булды. Иртәнге 10-га 60,5% сайлаучы участокларга килгән иде. Россия буенча бу сан 35,69%-ны тәшкил итә. Әлеге мәгълүматны илнең үзәк сайлау комиссиясе җиткерде. Республикада сайлау участоклары иртәнге сәгать 8-дә ачылды. 2810 участок эшли. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, сәламәтлек саклау министры Марат Садыков та бүген төшкә кадәр үк тавыш бирде. Участоктагы иртәнге мөхит һәм беренчеләрдән булып сайлауга килүчеләр турында тулырак Илдар Софиуллин. 155-нче сайлау участогы Казанның Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә урнашкан. Төп-төгәл иртәнге сәгать 8-дә ишекләр ачылды. Бусагадан атлап керүгә һәркемнең тән температурасы үлчәнә. Битлек, каләм, перчатка өләшәләр. Тавыш бирүчеләрнең иртәдән үк кәефләре күтәренке. Зур бәйрәм насыйриялектән шулай калган. Бер сайлауда калдырган юк, Аллага шөкер. Яхшы кайфләр, бөтенесе дә яхшы монда. Бөтенесе дә әйбәт. 155-нче сайлау участогы уку йортының спорт залында урнашкан. Иркен якты тиешле таләпләр үтәлә. Безнең 155-нче сайлау участогында сайлаулар инде бүген 3-нче көн бара. Җомга көнне безнең сайлаучыларыбыз бик күп килделәр. Сайлауларның 3 көн булуы сайлаучылар өчен бик уңайлы. Алар эшкә барганда, кайтканда, бакчага барганда, кайтканда кирип чыга алалар. Бүген сайлаучыларыбыз тагын күп килер дип көтәбез. Чөнки безнең ярминкә оештырылган, грипптан вакцина ясау оештырылган. Татарстан премьер-министр Алексей Песошин Казандагы 242-нче участокта тавыш бирде. Республика хөкүмәте рәисе сайлау участогы әгъзаларының эш барышы белән кызыксынды. Тавыш биргәннән соң Алексей Песошинга беләзек һәм кичке концертның программасын тапшырдылар. Тавыш бирү барышын күзәтүчеләр дә диккать белән карап тора. Татарстан буенча федераль инспектор Виктор Демидов бүген 65-нче участокта тавыш бирде. Эш күп булу сәбәпле җомга һәм шимбә көннәрендә тавыш бирергә килеп булмады ди ул. Бүген дә сайлау участогыннан туп-туры эшкә китте. Рәсми очрашулары күп. Федераль инспектор тавыш биргән 65-нче сайлау участогы Казанның 96-нчы гимназиясендә урнашкан. Биргә Вахитов районында яшәүче 1000 артык кеше теркәлгән. Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков сайлауга кызы һәм улы белән килгән иде. Балалары да шулай ук медицина хезмәткәрләре. Алар 314-нче сайлау участогында тавыш бирде. Без бүген үзебезнең конституция хукукыннан файдаланып гражданлык бурычын үтәдек. Безнең мәнфәгатьләрне кайгыртачак депутатларны сайладык. Хатыным командировкада иртәрәк тавыш биргән иде. Ә без балалар белән бүген килергә булдык. Казанның 314-нче сайлау участогында барлыгы 2000-гә якын кеше беркетелгән. Илдар Софиуллин, Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы. Якшәмбе иртәсенә Татарстанлыларның 10% өйдә тавыш биргән. Бу хакта республиканың үзәк сайлау комиссиясе рәисе белдерде. Андрей Кондратьев сүзләренә караганда, үзәк сайлау комиссиясенә тавыш бирү вакытында закон бозу очраклары турында мөрәҗәгатьләр килмәгән. Әмма шуңа да карамастан, комиссия бүген килгән хәбәрләргә җавап бирү өчен өстәмә төркем дә булдырды. Голосование проходит в штатном режиме. Есть Тавыш бирү гадәти режимда бара. Күзәтүчеләр һәм сайлаучылардан килгән мөрәҗәгатьләр буенча оператив рәвештә тикшерү үткәрелә. Инде әйтеп үткәнемчә, өйдә тавыш бирергә теләүчеләр шактый. Өйдән эшләүчеләр, җәмәгать урыннарына чыгарга куркучылар бар. Пандемия үз төзәтмәләрен кертә. действительно пандемия вносит свои корректировки. Татарстан буенча сайлаучыларның ничә проценты тавыш бирергә өлгергән инде. Сәгать көндезге 12-гә булган мәгълүматны тагын берничә минуттан үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев игълан итәргә тиеш. Аны Казандагы бердәм мәгълүмат үзәгендә көтәләр. Анда безнең хәбәрчебез Гөлнас Сайфетдинова да эшли. Гөлнас, бу минутларга нинди яңалыклар бар? Хәерле көн, Фәнис. Без бердәм мәгълүмат үзәгендә эшебезне дәвам итәбез. Сайлау участокларыннан булган мәгълүмат шушында туплана. Биредә көн дәвамында һәр сәгать сайын матбугат конференциялары узып тора. Әле ярты сәгать элек кенә Россия иҗтимагый палатасы комиссиясе рәисе урынбасары Александр Малькевич белән туры элемтә тәмамланды. Ул әйткәнчә, 2 көн эчендә Россиядә сайлау барышындагы кимчелекләргә кагылышлы 10 000 фейк яки ялган мәгълүмат таратыла. Алар 2-3, хәтта 10 ел элек төшерелгән ялган видеоларны тараталар, әйтик, агач урнылар, төсле бюллетеннәр турында. Бу Россия буенча мәгълүмат, Татарстанда сайлау барышын Александр Малькевич югары бәяли. Ул моңа кагылышлы фикерләрен дә җиткерде, аны тыңларга тәкъдим итәм. Наличие наблюдателей, владеющих
технологиями честного и оперативного рассказа, вот эти все стримы, включения, это позволяет ситуацию купировать, то есть показывать все как есть на самом деле. Республикада 3000-ге якын сайлау участогы бар. Аларда тавыш бирү ничек бара, халык активлыгын инде бердәм мәгълүмат үзәгендә махсус экранда күрсәткечләр күренеп тора. Тик мондагы саннарга карасак, Ютазы, Алексеевск, Балтач районнарында халык актив, анда тавыш бирүчеләр саны 87% тирәсе. Исегезгә төшерәбез, республикада тавыш бирү хукукына 3 миллионга якын кеше бу минутларга аларның ничә проценты тавыш биргән, 12-ге булган саннарны берничә минуттан Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев шушында җиткерәчәк. Матбугат конференциясе башланырга тора. Көтәбез. Фәнис. Рәхмәт, Гөлназ. Турдан туры эфирда минем хезмәттәшем Гөлназ Сайфетдинова иде. Республикада 3 көнлек сайлауларны күзәтергә мөмкинлек бирүче үзәктә эшли. Ул Татарстанның иҗтимагый палатасы тарафыннан оештырыла. IT паркта урнашкан, монда республиканың төрле район, шәһәрләрендәге 1100 сайлау участогын видеоэкран аша карап торырга була. Бу үзәктә яшьләр, иҗтимагый оешмалары вәкилләре, партияләрдән күзәтүчеләр дә бар. Көн саен 80-гә якын кеше килә, монда керү өчен шәхси документның булуы кирәк. Сайлауы беткәч, инде любой кеше килә ала да әйтә ала. Менә бу, пожалуйста, участокны миңа күрсәтегез әле, нәрсә анда булды. Ачабыз видеорегистраторны, и ул бит язып бара. Компьютерда ачыла да карый, нинди хәлләр булган, кем йөргән, нинди эшләр эшләгәннәр. Но карап торабыз, менә бер нинди нарушениялар да юк. Аллага шөкер дибез инде. Температурасы булган 2 сайлаучы махсус җиһазландырылган бүлмәдә тавыш биргән. Сайлау комиссиясе әгъзалары итеп республикада вакцина ясатканнарны билгеләргә тырышканнар. 2 мигдарын да алганнар коллективның 63%-ын тәшкил итә. Быел сайлау участокларында сезонлы грипп һәм тоҗлы вируска каршы прививка кадату мөмкинлеге бар. Моның өчен 724 урын әзерләнгән. Иртәнге 9-га хәбәр итүләренчә, 2 көн эчендә 6000-га якын кеше гриппка каршы 1000 тирәсе коронавирустан вакцина ясаткан. Где-то ковид, где-то грипп открылся. Это уже по решению с администрацией. Кайдадыр ковид, икенчесендә гриппка каршы кадатуны җирле сырхаухана, дәвахана күрсәтмәсе буенча оештыралар. Бу үзәк сайлау комиссиясе белән килештерелгән булырга тиеш. Максат ниндидер саннарга ирешә түгел, халыкка өстәмә мөмкинлек булдыру. Медицинский кабинет, если был в школе, где проводилась вакцинация, вот там можно... Мәктәпләрдә медицина кабинетлары бар икән, вакцинаны шунда ясатырга мөмкин. Бу халык өчен бик уңайлы, озын чиратлары юк. Мәдәни чара урамда яки бина эчендә узуга карамастан битлекләрне барыбер кияргә кирәк. Вакцина ясатмаучыларга ковид белән авырганнан соң 6 айдан күбрәк вакыт үткән кешеләргә аеруча саклану мөһим. Татарстанның барлык зур клиник хастаханәләрендә пациентлар тавыш бирә ала. Аларда да сайлау комиссияләре эшли. Бу кадрларда Казанның 7нче хастаханәсендә дәваланучылар һәм табиблар тавыш бирә. Шулай кызыл зоналарда ковидтан дәваланучыларга да бу чарада катнашу өчен шартлар булдырылган. Баш табиблар тавыш бирергә теләүчеләр турында мәгълүмат җыя, әгәр гаризалар булса, үзәк сайлау комиссиясенә хәбәр итәләр. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, ковид госпитальләрдән беркетмә һәм бюллетеннәрне алып чыкмыйлар. Вирус таралмасын өчен алар махсус сейф капларга салына. Очень организовано было. Барысы да яхшы оештырылган. Рәхмәт, мин үз тавышымны бирдем. Никогда так близко. Бер кайчан да сайлау участогында булай якын җирдә тавыш биргәнем юк иде. Уңайлы булды. Дәүләт думасында ничә депутат һәм алар нинди вакыт аралыгына сайлана һәм федераль җыенның түбән палатасы нинди вәкаләтләргә ия? Россия Дәүләт думасы эшчәнлеге турында тулырак Илгиз Шакуров сөйләр. Дәүләт думасы Россиядә булган 2 парламентның берсе. Аның составында 450 депутат. 225-е бер мандатлы округлар буенча, ягъни бер округтан бер депутат исәбеннән тагын 225-е сайлаучылар тавыш бирәчәк партияләрдән сайлана. Дәүләт думасына узу өчен партияләргә сайлаучыларның кимендә 5% тавышын җыярга кирәк. Дәүләт думасы конституцион һәм федераль кануннар кабул итә. Хөкүмәт эшен контрольдә тота, аның рәисен һәм урынбасарларын, министрларны билгели. Түбән палата шулай ук үзәк банк җитәкчесен, хисап палатасы рәисе урынбасарын, кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкилне раслый, амнистия игълан итә ала.
2016 елда Дәүләт Думасына 4 партия узды. Ул вакытта Татарстаннан 15 депутат сайлана. 6-сы бер мандатлы округлардан, 9-ы партия исемлеге буенча. Быелгы сайлауда бер мандатка 17 кеше дәгъва кыла. Быелгы тавыш бирү нәтиҗәсендә Дәүләт Думасының 8-нче чакырылыш депутатлар составы ачыклана. Алар 2026 елга кадәр, ягъни 5 ел эшләячәк. Дәүләт Думасына депутатлар сайлау беренче тапкыр 3 көн дәвамында уздырыла. Һәр сайлаучы үз участогында 2 бюллетень ала. Берсендә теркәлү урыны буенча бер мандатлы округтан кандидатлар исемлеге, икенче бюллетеньдә үзәк сайлау комиссиясе теркәгән 14 партия исемлеге булачак. Тавыш бирүләр республиканың барлык районнарында да актив рәвештә бар. Әлмәттә, мәсәлән, 116 сайлау участогы эшли, 2 көндә бу округта 62% сайлаучы тавыш биргән инде. Хәзер Әлмәттә үз хәбәрчебез Фирүзә Хәмидуллина безнең белән турыдан-туры эфирда. Ул 792 сайлау участогында тавыш бирү барышы белән танышты. Фирүзә, рәхмәт сүз сиңа. Әйефәнис, исәнмесез, без хәзер яшьләр үзәге бинасындан биредә 792 сайлау участогы урнашкан 2000 тавыш бирүче теркәлгән. Монда инде кайып аппаратлары тора һәм алар автомат рәвештә тавышларны санап та бара. Әйтергә кирәк, инде бүген сайлауларның 3нче көне һәм халык тагында активлашкан, күбрәк менә пенсионерлар, өлкән яшьтәгеләр килә. Сайлауларга нинди кәеф белән киләләр микән алар? Үзләреннән сораштык. Бүген бит төп көне, шуңа күрә бүген киләм инде, әлеге традиция буенча. Шын көнендә сонорга миңа хәзер 84 яшь, 18 яшьтән бирле сайлыйм, Советлар Союзы вакытыннан бирле. Без сайламасаң кем сайласын? Безнең бөтен эшебез шул инде, һәр шул сайлауларга, бөтен җиргә җөрергә. Сайлау бит ул һәрбер кешенең үзенең теләген белдерергә тиеш. Шулай бит сайлауда. Шуның өчен киләм һәр вакытта сайлауга. Сайлау участокларында барлык санитар таләпләр дә үтәлә. Һәрбер сайлаучыга перчаткалар, битлекләр тараталар. Әлеге участок рәисе белән дә аралашып алдык. Менә нәрсәләр сөйләде ул. Безнең районда карт кешеләр яшиләр, пенсионерлар. Шуның өчен күп кешене йортларында голосовать итәргә бар йөрибез өйләрендә. Килгән кешегә бирәбез маскалар, ручка, перчатки. Голосование идет без нарушения. Әлмәт сайлау округы буенча шушы 2 көндә 62% кеше тавыш биргән. Инде сайлау участокларының ябылуына тагын 7 сәгать вакыт бар. Бүген халык инде кич белән концертка җыелачак. Ул Нефтче мәдәният сарае каршында узар дип көтелә. Көндезге 3тә башланырга тиеш. Биредә танылган җырчылар чыгыш ясаячак. Егор Шип, Анецей, шулай ук шәһәр коллективлары чыгышларын да күреп булачак. Фәнис, әлегә минем шулар, сүз сезгә. Рәхмәт, Әлмәт шәһәреннән турыдан-туры элемтәдә Фирүзә Хәмидуллина иде. Казанның 170 сайлау участогында бүген көндәлек товарлар, азык-төлек ярминкәләре гөрләде. Дөге, карабудай, чәй, сыйык майны кибеткә караганда арзанрак бәягә сатып алырга була. Сайлаучылар мондый мөмкинлектән ничек файдаланды? Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Сахар, девочки, дешевле, чем магазин, 44 рубля 50 копеек. Бу Казанның Ленинград урамындагы 7нче сайлау участогы. Үз тавышларын биргәннән соң халык ярминкәгә ашыга. Ләйсән Миргунова карабудай алырга булган. Бик җайлы оештырганнар, бөтен әйбер бар, бик уңайлы. Цены подешевле. Уже для нас хорошо. Ярминкәләр 169 сайлау участогында оештырыла. Казанда гына 250 тонна азык-төлек һәм көнкүреш кирәк-яраклары әзерлиләр. Вакыт үткәреп, кибеткә йөрисе дә юк. Ярминкәдә барлык кирәк-яраклар бар. Ул шикәр комы, карабудай, макарон, дөге дисеңме һәм хәтта тамак кипкән очракта тәмле кекс белән чәй эчәргә дә мөмкин. Сайлаулар өчен чекин бара. Эчкин булуы халыкка бик уңайлы, бик җайлы. Төрле кешенең төрле вакыт буш вакыты була. И бер тоташтан, бер ауттан килеп нәрсә кирәк әйберләрен кереп алып чыгалар. Күбрәк ан алдылар. Андан соң дегеләр, гречкалар алдылар күп итеп. Химиядан порошокларын почталап бетерәләр. Бүген шулай кичке 8-гә кадәр үз мәшгульләр китергән азык-төлекне дә сатып алырга мөмкин иде. 40 үз мәшгульнең продукциясе 20 мәйданчыкта тәкъдим ителгән. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сайлауга беренче булып бара һәм буш кулы белән кайтмый таналган журналист, язучы, туган як тарихын өйрәнүче Абдулла Дубин 38 ел дәвамында сайлау бюллетеньнәрен җыя, коллекциясендә 100дән артык тавыш бирү кәгазе дә бар. Кызыклы шәхес белән хәбәрчеләребез аралашты.
Адрес подскажите. Абдулла Дубин сойлауга үз гражданлык бурычын үтәргә генә түгел, коллекциясын тулыландырыр өчен дә килә. Бюллетеннарны ала, ләкин алар урныга башка кәгазь сала. Сайлау кәгазьләре үзендә кала. Тагын bir ağaçker bu da 104-нче, наверное, 38 ел içinde. Өендә күптәннән җыелган тавыш бирү кәгазьләре коллекциясе. Иң искесен 1993 елда Россия Конституциясе өчен тавыш биргән көнне алып кайткан. Иң озын сайлау кәгазе исә Абдулла Дубин кулына 1995 елда эләгә. Исемлектә 43 партия. Аны Россия Дәүләт Думасының федераль җыен депутатларын сайлаганда алып чыккан. Коллекционер бюллетеннарны һәрберсен кадерләп саклый. Булашын заманlar выборы, а мин юк. Менә сыңрак бросау бу. Мин хәзер җыенам туган ягыма тоже. Мин сырым дусларыма мөмкин булса җәмәтем ничтә булса саклагыз. Яхшы дусларым алый. Абдулла Дубин бу мавыгын ташларга җыенмый. Әлеге эшне оныкларым дәвам итәр дигән өмете бар аның. Булар да искерә бара, заман иншалла яхшыга үзгәрә, и бу бер шундый тарих документы булыр. Килер бер вакыт Татарстан тарихының аерылгысыз һәм мөһим бер өлеше булган әлеге 100дән артык бюллетень Республика музеенда урын алыр. Коллекционер Абдулла Дубин шулай дип ышана. Гүзәл Алимова, Динә Хисамдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сойлау участокларына келушілерге бәйрәм кәйфе өстәп иҗат төркемнәре дә эшли, студентлар театр артистларынан торган менә шушындый коллективларны башкаланың төрле районнарында күрергә мөмкин. Алар бер участоктан икенчесенә мәдәни программа белән йөри. Альберт Камалиев урамындагы сойлау участогы янында бу төркемгә Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев та кушылды. Ул 121-нче мәктәптәге 389-нчы сойлау участокка тавыш бирергә килгән. Takmaklar jırladık, eykemiz boş niyet. Россиянın her kişisi sayloğa varsın niyet. Sayla, sayla, sayla. Sayla. En yaxşısın sen sayla. Күп балалы әти буларак минем киләчәк минем өчен бик нәрсә дип әйтим. Мөһим, әлбәттә мөһим. Тормышыбыз матуррак, яхшырак булсын. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә тормышым начар дип булмый. Менә дигән. Киләсе бунларга тагы да яхшырак булсын дигән өмет белән балаларыбыз бездән бәхетлерәк. Билет урынына махсус беләзек бүген сайлауның соңгы көнендә башкаланың Акбарс арена стадионы каршындагы майданда зур концерт булачак. Аны безнең канал кичке 7дән күрсәтәчәк. Татарстан һәм Россия эстрада йолдызлары чыгышы 2дә башланып, кичке 10да төгәлләнә. Салават Фатхетдинов, Артур Исламов, Гүзәл Уразова, Фирдус Тимаев җырлаячак. Кичке 9дан сәхнәдә Ума Турман, Филатов һәм Карас төркемнәре, рэпер Мод белән Россиянең халык артисты Олег Газманов чыгачак. Парковка урыны исә театр, музыка, бию, бакчачылык буенча остаханәләргә дип бүленгән, караоке җырлап, спорт уеннарында көнеңне сынап карарга мөмкин. Бу көннәрдә безнең бик күп кешеләр музейларга киләләр. Минемчә бу бик кызык акция. Хәзер театрларда бик актив эшлиләр. Тинчурин театраль фестивале бара. Шуңа күрә аларда бик кызык спектакльләр күрсәтәләр. Татар дәүләт академик театрының музее ачылды, Шарык клубы. Без сезне барыгызны бу музейга чакырабыз. Бик кызык форматында ул оештырган. Бүген участоклар кичке 8гә кадәр эшли. Тавыш бирү барышын безнең хәбәрчеләребез дә күзәтә. Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышын кичке 7нче яртыда карагыз.